Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ раббил аламин. Вассалату вассаламу ала ашрафил анбияи вал мурсалин набийна ва саййидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва алихи ва асхаби ажмаин ва ман вала. Әлхәмдүлилләһи әүвәлил вал ахир ва заһирил вал батин халака фасавва ва каддара фахада биядихи малакуту кулли шай ва хуа юджиру ва ла юджару алейх. Ахмадуху субханаху ва ашкуру ва атубу илейхи ва астагфиру ва ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله والسلام عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hörmətli mümin müsəlmanlar, əziz qardaşlarımız, indi barçanızı da biz yerdə məşqdə sizni görməyə bik şad. Esselamu aleykum və rahmetullahi və barakatuh. Allah'tan selamı, rahmeti, nimeti bulsun. Indi şundan da Allah qoşqan əmrlərə buysunub, indi saflarga basıb, Allah subhanahu ve teala'ya yalvarıp, dua sorab, yaşayan indi mümin müsəlman kişilərə Allah Teala indi xeyirli bərəkətlər, xeyirli tınışlıqlar bilsin. Həm indi Allah Rabbimiz şuşu indi turmuşda iman baylıqlarını qalblərə salıb, İnşallah Teala hayırlı amel kılışlardan bulurğa Rabbimiz Allah bütünümüzge nasip ve müyesser kılsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadis-i şerifinde bizge indi anlata mümin müsəlman kişisi nindi bulurğa tiyiş ikenligin. Eğer de indi mümin müsəlman kişisi sağlık salametlikte, tigizlikte, işməkarlik bulsun, yoki indi boshqa yo'nalish bo'lsin, u indi o'ngishli etib turmushini olib borar ekan, hech shaksiz boshqa mo'min musulmon kishiga qaraganda agarda indi sog'lik salomatlikka, ruhiy yoqdan, fizik yoqdan agarda indi zaif bo'lsa, kuchli sog'lik salomatlikda bo'lgan mo'min musulmon kishisi xayrliroqdir deydi. Ya'ni hurmatli jamoat, bizning tub bo'lgan asl Allah bergan turmushga shukr qilib, ham Allah bergan ne'matlarına shukr qilib turmushni olib borgan. Har vaqt biz endi g'ilm olib turmushni olib borga tirishamiz. Ham bu turmushda g'oyla qurib, bolalarni o'stirib, endi shundan da maddiy yoqdan biz endi bu yoqni da qaraymiz. Ruhiy yoqdan g'ina tugul, din yoqdan g'ina tugul, dunyoni olib borish uchun biz endi nindir bizning kasb bo'lirga tegish. Ham har vaqt butunimiz o'ylaymiz endi ko'pmidir ulush kiritirga zo'r proyektlarga, bilgan kishi bilan ishmakarlik bilan yoki endi boshqa yo'nalishga endi bizning ulush bo'lsin deb biz tirishamiz. Agarda endi qaraymiz ekan, bitgan ish yoki endi kompaniya o'zi so'zdagina bunda endi bir narsa ishlab bo'lmay. Ham bir biz de unda bormaymiz. Biz endi ko'p ishroqda zo'r o'ngishga erishgan odam bolalari bilan, yetakchilar bilan ham endi o'ngish olgan yo'nalish yoki endi proyektlarga biz endi shundan da endi qarali, men de unda kirsam, men de menim ulushim kirsa shunda bizning tub bo'lgan maqsad nindi? Shundan da endi diniy ko'zlikdan qarasak, u eng birinchi bizga, oilaga, tug'anlarga ham endi umuman mo'min musulmon kishisine foyda keltirim deb agarda kasb ishlayotgan odam bolasi Alloh subhanahu va taologa mumkinchilik beradi. Lekin endi biz qaramaymiz, shulay bit endi ham o'ylamaymiz, fikrlamaymiz. Qarali, mana bu kishi so'zlarni ayta, men bo'ldiram deb, men tigilay deb, mana shunday ish, biz ularga e'tibor etmaymiz. Bunda jamoat din ko'zligidan agarda endi qaraymiz ekan, mo'min musulmon kishisi agarda uning mumkinchiligi bor ekan yoki endi nindi tilak bor ekan, ul eng birinchi kimga bo'lisha ham nindi yo'nalishga o'zining ulushini kirita. So'rov tug'a. Күп очракта без инде җәмәгать мескенгә, фәкыйрьгә һәм инде менә шушындый авыру кешегә булышырга тырышабыз. Ләкин инде безнең җәмәгать монда без гомумән алганда менә бу булган мәсьәләне хәл итә алмыйбыз. Бер кеше хәл итә алмый. Әгәр дә инде без, мәсәлән, үзебез берничә кеше яки инде җитәкче булсын, яки иреш, уңышка ирешкән адәм баласы, яки инде ниндидер юнәлешне алы, алабыз икән, шушы юнәлеш, шушы проект, шушы кешеләр бу кешенең проблемасын, мәсьәләсен бер мизгелдә хәл итә ала. Ләкин бөтенебез шушындый халәттә була алабыз, җәмәгать. Һәм безнең төп булган максат бүгенге көндә әйбәт эшләгән дин юлында булган проектларга әгәр дә без катнашабыз икән, булышабыз икән, ул инде иң беренче безнең инвестиция була ахирәткә дә, дөньяга да һәм чыннан да инде менә бу тормышта без менә бу булган ныклы булган кешеләрне, ныклы булган адәм балаларны чыннан да инде без этәргеч буларак башка зур эшләргә. Алла Субханаһу ва Тааля инде һәрбарчабызга да шушы изге гамәлне кылып тормышны алып барырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде бердәмлектә генә, әгәр дә без инде фикерләп, аңлап менә бу эшләрне эшләсәк, иншалла Тәгалә шунда гына безнең инде ниндидер уңышка без ия булабыз. Әгәр дә кеше, мәсәлән, шул дару булсын, кешегә кыйммәтле дару кирәк. Ул безгә мөрәҗәгать итә. Ну, без күпмедер өлеш кертәбез, булышабыз, шулай бит инде. Анын сорауны, анын мәсьәләне без яптык та, юк. Күпме ул шулай җыя, беркем дә белми. Әгәр дә инде без җәмәгать башкача эшләсәк, бөтенебез. Яки инде менә бар бит инде шушындый кешеләр, сүз үтә торган кешеләр, алар инде һәрвакыт бар, шулай бит инде. Мөрәҗәгать итеп, аңлатып, менә бу шушындый мәсьәләне, бүгенге көндә инде кәгазь эшләрен инде документларны җыеп, без инде менә бу булган мәсьәләне хәл итә алабыз, бергәләшеп. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааляның рәхмәте белән, әгәр дә инде без күрәбез икән, ниндидер кеше тырыша, анын уңышлыклар күренә. Без әгәр дә аларга яки инде шушы проектларга, шушы инде зур эшләргә әгәр дә өлешебезне кертсәк, булышсак, менә бу оешма дип әйтик, бу кешеләр, алар инде башка кешеләргә күп изге гамәл кыла ала. Менә хикмәт шунда, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз инде безгә тәүфыйк һидәят биреп, сабырлык биреп, менә көчле, куәтле һәм инде бердән булып тормышны алып барырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, иншалла Тәгалә. Аллаһ биргән инде нигъмәтләргә ва ин шакартум ла азиданнакум шөкер кылып тормышны алып барырга барчабызга да Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Кайгы-хәсрәтләрдән, афәтләрдән, ачлыклардан, зәхмәтләрдән ерак итсә иде Раббыбыз Аллаһ бөтенебезне. Инде менә бу еллар хәерле еллар, тыныч еллар, бәрәкәтле һәм инде имин еллар булсын дип без инде бөтенебез дога кылабыз. Уважаемые единоверцы, хотелось бы сказать, что пророк Мухаммад, мир ему, в одном из своих изречений говорит, что если сравнить верующих людей, который здоровый человек, который достиг успеха, и он мусульманин, он практикующий, читает намаз, держит уразу, старается делать благие дела, если мы сравним верующего человека, который, возможно, болеет, возможно, себя жалеет, который ничего не достиг, да, в жизни, и также, который старается что-то сделать, мы понимаем, что пророк Мухаммад говорит, если сравнивать, саллаллаху алейхи, да, то тот человек, который по здоровью, рухи яктан, тот, который со стороны религии, практики сильнее, и тот, который старается, он лучше, чем тот, который старается, но у него не получается. Из этого мы понимаем, уважаемые единоверцы, что каждый из нас на сегодняшний день старается вложить какие-то финансы, инвестиции, и мы вкладываем в основном именно в то, что приносит пользу. Ну, во-первых, для религии, да, то есть для любого мусульманина самое главное, чтобы это было халяль, да, и приносило пользу не только нам, но и также близким. Мы можем тем самым получать дивиденды, помогать нищим, да, также можем помогать мусульманам, то есть мы много-много всего можем сделать. И мы стараемся именно вложить в ту компанию, поверить в тех людей, и также свои, получается, финансы мы направляем именно в то русло, которые на сегодняшний день имеют достаток, имя. Мы верим в этих людей. Они на практике показывают, что да, можно вкладываться, и люди, так скажем, альхамдулилля, да, получается у них зарабатывать. Но никто же не подумал даже, смотри, вот этот человек, он только на словах старается, что-то думает, вот так нужно сделать, это нужно сделать. Но никто на него не обращает внимания, никто в него даже не вкладывается и не хочет вложить свои деньги. Пусть это будет студент, да, допустим. Также и в религии, если мы посмотрим, в основном получается наоборот. Мы стараемся помочь людям, да, и принести что-то, но та малость, которую мы можем сделать, она не решит и не закроет вопрос того человека, который находится в трудной ситуации. А каждый из нас может находиться в любой ситуации, финансовой, физической, моральной, духовной, в сложной ситуации. Каждый из нас, никто не застрахован. И если мы даже подумаем, что, ну, допустим, операция или дорогостоящее лечение, или какой-то, получается, препарат нужно приобрести, да? Когда человек обращается к нам, мы можем помочь, ну, чем-то, но наша помощь, она не закроет. И сколько человек будет собирать, тоже непонятно. Но если мы сделаем это вместе, или, допустим, вложимся в проект определенный, там, допустим, мусульмане есть, да, пусть это будет мечеть, фонды, которые реализуют и на самом деле работают, то если мы поддержим сильных, то это, так скажем, сила, она поможет тем людям, которые в этом нуждаются. Те люди, те проекты и те фонды, которые занимаются, они могут закрыть вопрос одного человека, двух, трех, но если это будем сделать вместе, сообща. Если мы поддержим человека, который нуждается, это очень хорошо. Мы получим награду. Но если мы поддержим именно тех людей, которые занимаются именно благими делами и которые могут помочь не только одному, хотя бы частично, да, а многим людям, это на самом деле и аджр больше, да, награды больше. И мы понимаем, что вот эта вот цепочка, которая идет дальше от наших дел, от наших, возможно, физических или какой-то финансовой, да, поддержки, мы понимаем, что мы одно единое целое. Ведь если что-то случилось вдруг, и всегда так было, махалля поддерживала, да, мечеть, если что-то, допустим, на сегодняшний день это тоже практикуется, но не везде. В деревнях, допустим, да, дом, допустим, сгорел или еще что-то. Все вместе, когда это делают, намного легче это все. Трудности вместе, когда преодолеваются, намного легче преодолевать это все. И наша задача понять, то есть общество понимает немножко по-другому. Но если мы сможем понять и донести до наших детей, просто нам это, возможно, не заложили в детстве. Но если мы сможем на сегодняшний день, это очень актуально, если мы можем заложить нашим детям, объяснить это и переосмыслить свою жизнь и сделать что-то хорошее вместе, намного больше, мы получим и садакатуль джария, да, которая будет после нашей смерти, после нашего ухода помогать нам. А эти инвестиции, они бесценны. То, что мы вкладываем в религию, то, что мы вкладываем, допустим, в обучение, да, и дай Аллах Тааля, чтобы Всевышний дал нам возможность сделать что-то хорошее при жизни. Пока мы живы, мы можем что-то сделать, мы можем что-то исправить. Альхамдулилля. И мы всегда понимаем, и многие люди понимают, достигая определенного успеха, ранга, люди говорят, да, Я достиг всего, у меня есть все. То, что хочу, пожалуйста. Деньги, машины, ну, то, что пожелаю, пожалуйста. Но я понимаю, говорит, Хазрат, и это же я все не с собой же не заберу, все же останется здесь. Мы всегда это осознаем, всегда понимаем. И очень важно, чтобы наше понимание, оно совпадало вот с нашими возможностями, иншаллах. И дай Аллах Та'аля, чтобы мы смогли вместе, как Всевышний говорит, держаться заветов Аллаха и помогать друг другу. И это объединяет, и это, конечно же, радует каждого из нас, несмотря на ту или иную ситуацию, которая возникает. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату, ассамиу дуа.